Узган атнада Лениногорскида Украинадағы махсус операция вақытында батырларша хәләк булган Дамир Исламовны соңгы юлга озаттылар. Татарстан җитәкчелеге исеменнән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин каһарман офицерның туганнарының, якыннарының, дусларының тирән кайгысын уртаклашты. Шулар һәм парламент эшчәнлегендәге башка хәбәрләр белән сезне Алия Галиуллина таныштыра. Дамир үз гаиләсенә генә түгел, бөтен ил каһарманы. 20 яшьлек өлкән лейтенант Дамир Исламов Украинадагы махсус операция барышында Луганск янында сугышка керә. Исламов экипажы 4 бронемашинаны юк итә, тик барысы да хәлак була. Никогда не прячутся за спины своих товарищей. Благодаря героизму, мужеству и отваге Дамира Назировича удалось отбить контратаку противника, нанести ему существенные потери. Лениногорский мәдәният сарайы каһарман белән хушлашырга килүчеләрне чак сыйдырды. Йөзләгән кеше, аларның күбесе Дамирны яхшы белгән. Ул көнне хәтта хәрби ир-атларның йөзләреннән дә күз яшьләре тәгәрәде. Запомнился мне светлым человеком, добрым, всегда мог поддержать в трудную минуту. Батыр сугышчы хезмәттәшләре өчен тугры дус, иптәш иде. Якыннары күңеленә ул шулай уйлап калыр. Дамир Казан танк училищесын тәмамлап, контракт буенча хезмәт иткән. Батырлыгы Россия герое исеменә лаек. Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның гаиләгә кайгы уртаклашуын җиткерделәр. Всегда защищали себя и в Великую Отечественную войну, и сегодня, но еще и выполняем великую миссию помочь русским, помочь нормальным гражданам на Украине, Донбассе. Россия герое исемен Лениногорскида мәңгеләштерәләр. Шәһәрнең бер урамына Дамир Исламов исеме бирелә. Үз ватанын саклаган офицер намус белән бурычын үтәгән. Аны Геройлар аллеясында Бөек Ватан сугышы ветераннары янында хәрби салют белән җирләделәр. Узган атнада Фәрит Мөхәммәтшин ил күләм проектлар Татарстан 2021 конкурсында җиңүчеләрне бүләкләде. Танылган хәрби табиб, Бөек Ватан сугышы ветераны Әсхәт Гыйниятуллин бер гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Истәлекле көнендә юбилярны парламент рәисе урынбасары Юрий Камалтынов котлады. Парламентарийлар 2-нче этно-мәдәни студентлар фестиваленең гала концертында катнашты. Максатыбыз да бик әйбәт. Республикабызның төрле дәрәҗәдәге уку йортларындагы безнең яшьләребез һичшиксез үзара аралашырга, аңлашырга, берләшергә тиешләр. Киләчәгебез бит менә сездә, кадерле дуслар, яшьләребез. Сез никадәр туган ватаныбызны үзара дус булып, туган телебезне саклап, сез җәмгыятькә игелекле хезмәт итәсез икән, әлбәттә Татарстаныбызның да һәм Россиянең да киләчәге бар дигән сүз. Парламентта сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр проблемалары буенча фикер алыштылар. Әңгәмә республикада кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская, социаль иминлек прокуратура органнары, медицина-социаль экспертиза бюросы, кайбер министрлыклар вәкилләре дә чакырылган иде. Иҗтимагый оешмалар, инициатив төркем вәкилләре инвалидлар проблемаларын күтәреп чыктылар. Әйтик, терәк хәрәкәт аппараты авырулары булган кешеләргә индивидуаль тернәкләнү таләп ителә, ләкин регламентта бу күрсәтелмәгән. Депутат Хафиз Миргалимов җәмәгатьчелекне һәм түрәләрне федераль органнарга мөрәҗәгать итәргә яки бу чыгымнарны киләсе ел бюджетына кертергә кирәклеген әйтте. Тагын бер проблема – гаиләдә укыту. Кайбер балалар өйдә укырга мәҗбүр, чөнки коррекция мәктәпләрендә белгечләр җитми. Активистлар фикеренчә, мондый уку йортлары ярдәмгә мохтаҗ. Давайте вот постоянно действующий совет организуем. И в следующий раз, 3-4 месяца, вернемся к этому вопросу. Вот правильно сказала Светлана Михайловна, мы хотим вот сегодня объятный, это невозможно. Детализируем, конкретизируем, выделим группы первой очередности и второй очередности. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.